Яхшы кайф белән күңелле музыка астында йолдызлык лагерында ял итүчеләр иртәнге зарядка ясый. Июнь башында килгән балалар лагерь тормышы белән танышырга өлгергән инде. Безне торгызалар бик яхшы. Безне кайвак, музыка кушалар дагы. Без кайвак җырлап куябыз. Аннары без китәбез тешләрне чырсатырга. Мин монда 5нче ел җитеп итәм һәм миңа бик ошый монда. Без конкурста катнашабыз һәм бияләр биябез. Йолдызлыкта 4 смена эшләячәк, шуның берсе махсус юнәлештә спортчыларны кабул итәчәк. Һәркайсы 21 көн дәвам итә. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. Милли мәдәниятлар һәм традицияләр елында онытмаганнар. Вся развлекательная программа во время смен будет проходить под эгидой Года культуры народов Республики Татарстан. Все мероприятия будут направлены как раз-таки на раскрытие того, какая культура находится в нашей республике. На завтрак каша дружба, бутерброды с сыром и какао. Лагерьда ял итүчеләрне көн дәвамында 6 тапкыр тукландыру каралган. Көн саен пешекче апалары тәмле ризык белән сыйлый. Ял вакыты һәрвакыт саф һавада оештырыла. Көн дәвамында малайлар-кызлар спорт ярышларында көч сынаша, төрле уен бәйгеләрдә катнашып, кичке якта алар өчен бию кичәләре дә оештырыла. Быел лагерьда ял итүчеләр өчен яңа ял урыны барлыкка килгән. Көне буе арып талып спорт күнегүләре башкарганнан соң менә шундый гамакларда утырып ял итәргә хәл җыярга мөмкин. Җәй дәвамында малайлар һәм кызлар сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына җитәрлек көч туплаячак. Әйдәманнар аларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.